إلهي آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Rabbim Allah'ım, bizim taraftan kılgan cuma namazımızını, kılgan dualarımızını, tesbihlarımızını, okugan Kur'anlarımızını kabul kılıp, acır sevaplarına eriştirsem idi. Eğer de ibadet kıllarımızda kimçilik, hatalar, yetişmeyen konularımız olsa, kin rahmetin bilen kabul kılsam idi. Hazırki minutta okugan Kur'an'dan bulgan barlıq, әҗер саваплары барлык пәйгамбәрләр, әнбияләрнең һәм бездән дәвам иткән үз хузурыңа иман белән күчкән мөселман кардәшләребезнең рухларына ирештерсәң иде. Исән булганнарыбызга иманлы, гыйбадәтле, хәерле озын гомерләр бирсәң иде. Иркеннәребезгә үзеңнең тынычлыгыңны, рәхмәтеңне индереп, һәрберебезне төрле бәла-казадан, афәтләрдән, авырулардан, фетнәләрдән имин кылып, озын һәм хәерле гомерләр кичереп, үз хузурыңа да «Ла илаһа илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ» дип кайтуларыбызны насыйп итсәң иде. Бирахмәтикә я архамер рахимин. Мөхтәрәм җәмәгать, җеназа намазына чыгабыз.